Бегенә син сәхнәдән кирдең. Сине сәхнәгә чыгарган вакытта узган ел Акчарлар газетасы үткәргән Габделфәт иҗат берләшмәсе белән Алтын тавышка алтын акчарлак дигән конкурс дип сине сәхнәгә чыгардылар. Менә чыккан вакытта синдә курку хисе булдымы? Миндә алай курку хисе булды дип әйтмәс идем. Шундый зур шатлыклар, бәхет кичердем. Рәхмәт әйтәсем килә менә Габделфәт әфәндегә, Рузилә ханымга шушылай итеп мине ылылап, шушы яшькә җиткәч шулай зур сәхнәләргә чыгарганнарына шатланамын, чиксез зур шатлык кичерәм. Менә бәхет кичерәм. Хәзер сез кичерәсез шатлык. Менә мин кырыйдан сезне төшереп тордым. Халыкның ничек итеп караганын һәм шундый зур алкышларын тою минем өчен мин сезнең өчен шатландым. Бик зур шатлык бит инде бу. Шулай бит. Зур шатлык. Менә сез шушы конкурста, безнең бит инде конкурс бу 40 яшьтән 40 узган елыбызның 50 яшьтән 100 яшькә кадәр иде. 15нче елда алдым мин. Әйе. Быел үткәрелә 40 яшьтән 100 яшькә кадәр. Менә бу конкурс име, шушы уже син средний возрастта бит инде. Көмеш чор возрастында катнаша торган шушы конкурс Акчарлар алтын тавышка алтын акчарлар конкурсы хатын кызларга да, ирләргә дә нәрсә бирә ул синеңчә менә? Менә син нинди дөньяда йөрисең син менә хәзер? Шушы Габделфәтнең концертларында катнашканда. Минем менә шундый җиңүче буларак катнашасың бит. Җиңүче буларак катнашканыма шундый бер фикергә килдем мин. Кеше адәм баласы үзенең хыялланырга тырышырга тиеш, хыялланырга тиеш икән. Менә шул хыялым минем тормышка ашты дип, шундый ышанмыйча да икенче бер дөньяда ничектер ышып йөргән кебек инде шулай шатланып йөрим. Борчуларым да онытыла, мәшәкатьләрем дә онытыла. Айрутша менә монда килгәч, әйе, әле вак текширләрдән монда юк текширләрдә онытыла, борчулар да онытыла. Хәтта мин менә шулай эшкә киткән вакытта да сезне менә шулай Габделфәт әфәндене, мондагы җырчы кызларны, Рузилә ханымны барсын да сагынып, йөгереп, шатланып киләм. Казан тамашачысында инде шулай сагынып киләм. Аларның шундый зур алкышлавы миңа ниндидер рәхәтлек бирә, бәхет исти, шатлык исти. Һәрбер кешегә менә шу мин тыйган шушы шатлыкны үз гомерләрендә тыйып карасыннар иде дип телим. Һәрбер кешегә бәхет телим, шатлык телим, зур уңышлар телим. Бу инде үзенә бер менә бу яшькә җиткәчтен зур бәхет инде үзеңне сынап карау. Аннан соң менә мин нәрсә дип әйтәсем килә. Мин шулай матур итеп җырлап чыккач, менә халык мине шулай каршы алса, мин инде сез миңа алтын акчарлар бирдегез, сезнең йөзегезгә кызыллык китермәгән шикелле, менә шуның өчен күбрәк тырыштым мин. Сезнең сайлаган кешегез халык алдында аклансын дип, күп шулай матур итеп җырларга тырышам. Сезнең сайлаган кешегез халык алар дөрес сайлаган икән, чынлап та менә действительно шулай икән. Кабылаты дип әйткәнне әйтмәсеннәр дип инде. Әйе, менә шуның өчен шулай халыкка алар мине шулай алкышлаганда шатланам, чөнки сезнең йөзегезгә кызыллык китермәгәнгә. Ярар, рәхмәт, Алла берсә. Быел менә шушы конкурс төгәлләнгәндә без сезгә хәбәр итәрбез. Сез безнең узган елгы җиңүче буларак бездә шушы конкурска да яңадан бурыш ясарга тиеш буласыз инде. Алла бирсә, Алла бирсә. Иҗади йомышлар шулай безгә күрешергә язсын. Гел шулай рәхәтләнеп, шатланып, бәхетле булып, зур шатлыкларга ирешеп яшәргә язсын һәрберебезгә. Амин. Мин үзем менә шул минем үземнең целем шул иде инде. Мине берничек тә паблату алар миңа алтын акчалар бирмәделәр. Менә халык үзе свидетель дип. Рәхмәт. Чынлап та икенче төрле алкыш менә сезгә. Шуның өчен менә мин шуның өчен дә шатланам. Чынлап сезнең сайлаган кешегезнең ялгышмаган икәнлеген доказать итәсем килде. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт безгә дә. Алга таба тагын әле безнең концерт дәвам итә. Хәзер Габделфәт җырлый. Яхшы, рәхмәт. Сәхнә артында, театрның сәхнә артында. Allah
Rahmet Hazır. Rahmet.